Кадерле килгән кешеләребез, мин бүген иң якын дустымны, якын, кадерле сәхнәдәшемне соңгы юлга озатам. Аның китүе бик авыр кичерәбез барыбыз да. Ул чынлап та бөтен ниләрдән аерылып торадыр, үзенең ихласлыгы белән, үзенең затлылыгы, зыялылыгы белән, нечкә күңеллелеге белән. Минем аның белән бик күп сәхнәдә уйнарга туры килде. Яшь чакта аның яраткан кызларын, картайгач, олыгайгач инде карчыкларны, анда да мәхәббәтне бергәләп уйнадык сәхнәдә. Ул чынлап та нечкә күңелле кеше иде. Сәхнәдә ул хәтта җылап җибәрергә, күзләреннән яшьләр чыга белә. Менә мине күргән саен ул, Исәнме, Наилә, ни хәлләрең бар, ничек яшисең, дип борчыладыр, кызыксынадыр минем белән. Ә спектакль уйнап чыккач, миңа, Рәхмәт, Наилә, дип әйтәдер. Менә аның кебек кеше, чынлап та, Минем өчен бик якын, бик кадерле булды. Инде бүген, әлбәттә, барыбыз да бик авырлык кичерәбез. Әмма ләкин аның яхшылыгы, аның талантлы артист булуы, аның педагог булуы, ул һәрхәлдә бик зур эз калдырды безнең театрда. Шуңа күрә без аны бервакытта да онытмаячакбыз, ул театрның тарихына мәңгегә язылып калачак. Аның рухы шат булсын, каберләре нурлы булсын, урыннары җәннәттә булсын. Аның туганнары, балалары, хәләл җефетенә исәнлек-саулык белән, сабырлык белән яшәргә насыйп булсын.